Әйдәгез инде ашап алыйк. Рәхмәт. В городе ночь, ручку закрываем глазки. Как там делается в кинофильмах? На тебе по-братски. У нас сегодня шестая игра сезона Татар Мафии, да, уже у нас треть прошла сезона. Сегодня у нас игра необычная. Сегодня мы собрались в штабе Татар Москвы, как вы видите. Вот, сегодня у нас вечер благотворительный, то есть все деньги, которые мы сегодня собрали, у нас пойдут в фонд Вавилова. Вавиловой. Вот. Давайте, ну, во-первых, похлопаем за то, что мы все такие молодцы и собрались. И я надеюсь, что мы и будем также продолжать с вами встречаться периодически, чтобы устраивать подобные благотворительные вечера. По-моему, это очень здорово. Хәерле кич, кадерле дуслар, всем добрый вечер. Так как у нас татарская мафия, мы же все преемники из Татарстана, кто из других регионов, да. Без сезне бик бу безнең якты өйдә күрергә шатбыз. Һәм сезгә инде штаб татар ул бит безнең самая главная основная цель и төп безнең максатыбыз ул татар телен онытмаска, татар телендә уйнарга. Безнең бит инде татар теле өстәле бар. Шулай бит, Руслан? Бүген дә ие, Руслан әйтмешли, уйныйбыз татар өстәлендә. Кешеләр бит безнең бүген күп җыелды. Бүгенге кичә бу пандемия вакытында безнең санэпидстанция килеп чистартты монда бөтен нәрсәне. Һәм монда чип-чиста уборка булды. Аның турында кайгырмасагыз да була. Инде төп кичәләрнең максаты инде ул татар телендә сөйләшергә, татар телен онытмаска һәм бер-берегез белән танышу. Менә бу кичәләрдә бу безнең бит хәйрия кичә, хәйрия, не знаю, татарча ул безнең благотворительный. Самое главное, это для того, чтобы каждый внес свою лепту, да, в вот на данные деньги, мы как бы бу акчаларны без инде яңа хоспис Казанда ул онкобольной хосписы ачыла һәм шунда акча җыела. Менә шунда без җибәрәбез акчаны. Һәр кеше, һәр акчаны булдырган кеше ул инде шул фондка үз акчасын кертелә. Һәм сез инде барыбер шундый акцияләрдә катнашасыгыз килә, беләм, язасыз, также все пишут, там, когда мы будем, кайчан барабыз, там, детский дом, еще куда-то. И такие вот благотворительные вечера мы делаем максимально много, битеп ясыйбыз. Сезнең өчен дә ул, чтобы вы тоже были также причастны к этому. Сөйләшү бетте. Әссәламү алейкум вә рахматуллаһи вә бәрәкәтүһ, хөрмәтле дуслар. Өемдә, урамда мин татарча сөйләшәм, шәһәрдә, авылымда мин татарча сөйләшәм. Бүген без сезнең белән җыендык татар мафия өстәлендә уйнарга. Татарча сөйләшәбез. Бөтен рольләрне хәзер әйтәм. Юлбасар мафия, Юлбасар башлыгы Дон мафии, Матуркай Кутана, табиб, доктор, хаким, комиссар, үч алучы, маньяк. Мин сез йоклаганда роли буду озвучивать татарча да и на русском. Аңладыгыз, да? Слушайте внимательно, чтобы не проснуться в свою не в свою роль. Сөйләшәбез по возможности бөтенебез татарча, без татар штабта. Менә өч, ике дип әйткәч, рольләрне карыйбыз. Ике, өч. Карадык. Под номерок куйдык. В городе ночь, ручку закрываем глазки.